2022 елның 2 ярты еллыгына район басмаларына язылу кампаниясы дәвам итә. Шул уңайдан хакимият бинасында подписка бүләге дип аталган хәйрия акциясы узды. Район башлыгы Разиф Кәримов һәр елдагыча әлеге игелекле гамәлгә кушыла. Ел сайын шушы мөмкинлектән файдаланып алырга тырышам. Шулай ук тәкъдим иткән бер ветеранга, тәкъдим иткән бер инвалид балалы семьяга язылу үткәрәм. Шуннан соң әле һаман элекчә үземнең туган авылда Бикбау авылына Минзәлә районына бер гәзит җибәрәм. Подписка бүләгет акциясына район советы һәм башкарма комитет коллективы, төрле идарә белгечләре дә бик теләп кушылды. Мин яшь вакыттан укыдым үзем татарча да, урысча да ул газетларны. Бик яраттылар. Минем әтием, әнием, бөтен семья укыды. Жыл сайын подписка булды. Хәйрия акциясына кушылдык. Вот менә пенсионерны яздым. Узган елда шулай язган идек. Безнең почтальонкалар бик тырыш, тожалар районда зәй газет салу буенча алдынгы урыннарда баралар. Шуңа күрә без бу традициягә дәвам итәчәкбез. Газетаны яратабыз, укыйбыз. Аксарау җирлеге башлыгы Юрий Гыльманов ел сайын авылда яшәүче физик мөмкинлеге чикле әфганчы гаиләсенә район газетасын яздыруда ярдәм итә. Мин инде үземнең семья исеменнән, үземнең исемендән аларга елдагыча үзебезнең район зәйфләре газетасын яздырып, аларга бүләк итәм. Мин аның өчен шат. Күп кеше шулай эшләргә тиештер дип уйлыйм инде. Изге эштә катнашучылар ярдәме белән 65 гаилә зәйфләре һәм Новый Зәй газеталарын бушлай алачак. Алар физик мөмкинлекләре чикле кешеләр һәм күп балалы гаиләләр. Изге Рамазан айларында теләгән һәркем мохтаҗларны газетага яздырып, игелекле эшкә кушылалар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.